Әйдәгез, мин сезгә Шәүкәт Галиевның «Пәрәмәч» дигән шигырен укып күрсәтәм. Бүген минем туган көн, бәйрәм була торган көн. Сорады әни иртән: нәрсә пешерим микән? Пәрәмәч, диде әти, бәлеш, диде дәвәни. Ә мин киттем камырга, ашханәдән алырга. Әнкәй кисәтте мине. Кайтканда ашык, диде, чыкмасын ташып, диде. Камырны карадым камыр алгач, савытым сатучы үлчәп салгач. Савытым тулар-тулмас, ташымас, берни булмас. Гәҗитләр карый-карый, мороженый ялый-ялый. Киттем кайтыр уңайга, утырдым трамвайга. Шулай кайтып килгәндә, инде җитәм дигәндә, күреп алам агарып, камыр чыга кабарып. Тиз генә этәм-төртәм, савыт эченә кертәм, ә камыр гүя тере, килә дә чыга кире. Ул үзе шундый үзле, үзе шундый үзсүзле. Төрткәләп тутырсаң да, өстенә уттырсаң да, мөмкин түгел тыярга, капкачын каплап куярга. Яңа кепкам жәлен-жәл, калмады бүтән әмәл. Салдым камырны өзеп, ул чыга һаман сөзеп. Авырайды чалбар да, кесәләр тулды бар да, анда да бит кабара. Трамвай килеп җитүгә, тотындым мин чабарга. Бар җирдән камыр ташып, торам башымны кашып, ишек төбендә басып. Әйтә алмыйча берни, бот чабып куйды әни. Пәрәмәч, диде әти, бәлеш, диде дәвәни.